İsәнмесез халык иҗатына, музыкага һәм музыка уен коралларына гашыйк тамашачыларыбыз. Моң сандыгы сәхифәсендә без бүген яңадан Курай турында сөйләшәбез. Элек-электән үк Идел, Урал арасында яшәүче халыклар барысы да ачык, сыбызгысы булмаган төрле тынлы уен коралларында уйнаганнар. Мәсәлән, төрки халыклар, борынгы ногайлар, татарлар, башкортлар, чуаш халкы, барысы да шундый уен коралларында уйнаганнар. Төрлечә атап йөртелгән. Шулай ук финно-угор халыклары, мари халкы, удмурт, мордва алар барысы да сыбызгысы булмаган тынлы озын уен коралларында уйнаганнар. Без бүген менә шушы кыска Курай турында сөйләшәбез. Күрәсезме? Ул менә шундый матур тартма эченә яшерелгән. Кызганыч, бүгенге көндә масса күләм чаралары, интернет күбрәк сыбызгы Курай турында, кыска Курай турында сөйли. Без беләбез, элекке Курайлар, кыска Курайлар агачтан уелып ясалган, соңыннанрак ясаганнар металлдан һәм менә бу уен коралы ясалган шпуннан. Казан арты татарлары, Идел буе татарлары һәм дә инде тау итәгендә, Урал тау итәгендә яшәүче татарлар Курайны төрлечә атап йөрткәннәр. Мәсәлән, сызгыртма дип атаганнар яки бакыртма дип атаганнар. Соңрак атамалар үзгәргән һәм уен коралын сыбызгы дип атый башлаганнар. Ләкин әйтергә кирәк, сыбызгы дигән атама ул күбрәк ниндидер иронияны аңлаткан. Шул ук Чулман, Идел буенда яшәүче татарлар уен коралын сызгырткыч дип атап йөрткәннәр. Сызгырткыч күбрәк свисток мәгънәсендә булган. Инде соңрак исемнәр алышына башлаган. Сыбызгы Курай, аннан соң Курайга күбрәк әйләнеп кайткан. Һәм инде бүгенге көндә без кыска Курайны Курай дип кенә атап йөртә башладык. Инде без яңадан шушы Курайның тавышын ишетәсебез килә. Яңадан бездә кунакта Ләйсән Гәрәева һәм Илнар Сафин. Илнар, Ләйсән, рәхмәт итегез. Илнар, Ләйсән, бик зур рәхмәт сезгә. Сез яңа көйләр белән, халык иҗаты белән безне шатландырасыз, сөендерәсез. Бүгенгә сәхифәбез ахырына якынлашты. Киләсе очрашуга